Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп тәрбияләп, нигъмәтләндереп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Таалагә чын күңелләребездән әйткән мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Һәр барчаларыгызга да Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәтләре һәр барчаларыбызга да булса иде. Дәресләребезне дәвам итеп, инде бүген 24 хадискә җиттек. Имам Ән-Нававиның 40 хадис китабыннан 24 хадис бүген, иншаллаһ. Бу хәдиснең исеме, безнең монда татарча язылган исеме Аллаһ Тәгаләнең бәндәләренә рәхмәтле булуы дигән. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтле булуы бәндәләренә. Икенче төрле әйткән вакытта бу хәдиснең, бу китаптагы хәдиснең исеме Тәхримуз зулм дип атала. Тәхрим аз-зулм, ягъни золымны харам итүе, Аллаһ Тәгаләнең золымны харам итүе хакында. Золым. Менә безнең иске татар телендә золым дигән золым дигән сүз булган. Кешегә золым итмә. Ягъни нәрсә дигән сүз? Кешене кыерсытма, рәнҗетмә яки гадел бул, ягъни тигез бул, беркемне дә рәнҗетмә дигән, дип әйткәннәр. Золым дигән сүз шулай ук икенче төрле икенче төрле сүз белән янәшә куела. Золумәт. Золумәт дигән сүз белән. Золумәт ул караңгылык дигән сүз. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, "Аз-зулуму зулуматун яумал кыяма" дигән. Золымлык рәнҗетү. Рәнҗетү яки гаделсезлек гаделсезлек. Кыерсыту кыямәт көнендә караңгылык дигән. Менә баштан золымга бер кечкенә генә бер мисал китерәсем килә. Мәсәлән, биш балаң бар ди, биш балаң бар. Шуларның берәр берсенә бүләк алып бирәсең, калганнары авызларын ачып карап торалар. Бу нәрсә була? Бу золым була. Аңлашыламы? Бу золым була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер сахабәсенә бөтен балаларыңа да шушы бүләкне бирдеңме дип сорагач, юк, берсенә генә дигән. Яки ул бүләгеңне кире ал ул кеше, ул балаңнан, яки барысына да бир дигән. Ягъни үзенә туры килә торган бүләк булсын. Мәсәлән, бер яшьлек балага 18 яшьлеккә алып бирә торган бүләк булмый бит инде, шулай бит. Һәрберсенә бүләк булсын. Монда гаделлек булырга тиешле. Әгәр дә болай булса, шулай эшләмәсәң, золым була. Шуның өчен галимнәр әйтәләр, хәтта мәсәлән, урамнан барган вакытта бер аяк киемең өзелсә, мәсәлән, төбе төшсә, аны берсен салып, икенчесен киеп бармаска, ягъни аякларыңа да гадел булырга кирәк. Ягъни бер аягыңа золым ясама. Ягъни икесен дә сал. Яки икесен дә сал, яки икесен дә ки. Ягъни тыйтак-тыйтак бер аяк белән барма киеп. Һәм пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм, бер сыңар башмак белән ди, шайтан йөри дигән. Бер сыңар башмак белән шайтан йөри ди. Шуның өчен кайбер кешеләр шулай була, күргәнебез бар, башмакларын баш, өзелсә, шулай туры килә бит инде кайвакытта. Я бавы өзелә, я төбе төшә. Бер башмак белән баралар инде. Ягъни монда да гаделлек булырга тиешле. Ир хатынына карата гадел булырга тиешле. Хатын иренә карата, күршеләреңә карата, ягъни золым дигән нәрсә тыелган. Менә бу хәдис шуның хакында, җәмәгать. Бу инде бераз золым турында, менә гел золым дип сөйләшәчәкбез алга таба. Золым дип сөйләшәчәкбез. Шуңа күрә золым дигән төшенчәне аңлатыр өчен мин бу мисалларны китереп уздым башта. Золым дигән сүзне аңладык инде, әйме? Золым, ягъни рәнҗетү, шулай мыскыллау, кыерсыту һәм инде гаделсезлек килеп чыга инде. Гаделсезлек килеп чыга. Бу хәдис, җәмәгать, Әбу Зәрдән килә. Ган Әби Зәр әл-Гыйфари радияллаһу анһу. Әбу Зәр әл-Гыйфари радияллаһу анһу. Әбу Зәр дигән сахабәдән. Ганин нәбийи саллаллаһу алейхи вә сәлләм. Аллаһ Тәгаләнең илчесеннән ди, фима ярвихи ан раббихи азза вә җәллә әннәһу кал. Бу хәдисне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм Аллаһ Тәгаләнең үзеннән риваять кыла. Аллаһ Тәгаләдән риваять кыла. Һәм бу хәдис кодси хәдис дип атала. Аны язып куегыз. Бу хәдис кодси хәдис, ягъни изге хәдис. Бу сүзләрне Аллаһ Тәгалә үзе әйтә. Бу сүзләрне, бу хәдисне Аллаһ Тәгалә үзе әйтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһ Тәгаләдән үзе риваять кыла. Һәм җәмәгать, шуны әйтәсем килә, галимнәр, хадис галимнәре бу э, хадискә бик олы әһәмият биргәннәр, бик олы э, ихтирам күрсәткәннәр, чөнки бу хадис кодси, Аллаһ Тәгаләнең сүзләре булганга күрә. Менә бу хадисне Әбу Зәр әл-Гыйфаридән Әбу Муслим әл-Хауляни дигән бер табигыйн, Ягъни бу табигыйн сәхабәне күргән кеше бит инде. Сәхабәдән, шушы сәхабәдән шушы хадисне сөйләгән вакытта, бу бит инде хәзер үзеннән соң передавать итә шушылай бу хадисне. Бу хадисне сөйләгән вакытта ул э, нәрсә эшли торган булган? Э, тезләнә торган булган. Тезләнеп сөйли торган булган. Ягъни олы хөрмәт белән. Монда Аллаһ Тәгалә ничә тапкыр 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 тапкыр эй бәндәләрем дип дәшә. 11 тапкыр я гыйбади дип әйтә. Менә ни өчен җәмәгать я гыйбади, эй кешеләр димәгән, эй мөселманнар димәгән, әйме? Эй бәндәләрем дигән. Аллаһ Тәгалә яратып дәшә. Ни өчен? Бу Аллаһ Тәгаләнең бәндәләрен яратып дәшү билгесе. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә Коръәндә пәйгамбәребезне искә алган вакытта ва аннаху ламма кама Абдуллаһи Аллаһ Тәгаләнең колы ди, Аллаһның бәндәсе ди, торып баскач ди, җеннәр аның янына килеп, җен Коръән тыңлаганнар бит инде. Аллаһ Тәгалә үзенең пәйгамбәрен үзенең бәндәсе дип әйтә. Һәм Гайсә пәйгамбәр дә бишектә сөйләшкән вакытта аның беренче сүзе Инни Абдуллаһ дигән. Мин Аллаһ Тәгаләнең колы дигән. Шуңа күрә бу бәндәләрен Аллаһ Тәгаләнең яратуын билгесе. Шуңа күрә менә бер генә тапкыр әйтсә җиткән, җиткән кебек була бер караганда, шулай бит? Ләкин ул аны 11 тапкыр кабатлый. Эй бәндәләрем, эй бәндәләрем, эй бәндәләрем. Башлыйбыз. Я гыйбади. Инни харрамту зулма аля нәфси ди. Дөреслектә мин золымны үземә харам кылдым ди. Аллаһ Тәгалә үз-үзенә Харам кылган әйбер. Менә Аллаһ Тәгаләгә бит инде харам әйберләр, ул бит э, үзе харам кыла, шулай бит, кешеләргә харам кыла. Менә бу әйбер харам, исерткеч харам, дуңгыз ите харам, зина харам, гайбәт харам, отыш уеннары харам, риба харам ди, под процент алу бирү э, харам дип үзе харам кыла. Ләкин бу очракта Аллаһ Тәгалә үз-үзенә харам кылган нинди зур гөнаһ икәнлеген аңлата Аллаһ Тәгалә моның белән. Мин ди, золымны ди, үземә үзем харам кылдым. Димәк, без моннан нәрсәне аңлыйбыз хәзер? Э, нәрсәне аңлыйбыз? Золым. Золым, рәнҗетү, кыерсыту зур гөнаһлардан икәнлеген аңлыйбыз. Зур гөнаһ. Һәм әгәр дә Аллаһ Тәгалә аны үзенә харам кылган икән, без шуннан нәрсәне аңлыйбыз? Аллаһ Тәгалә бер вакытта да хаксызга, әйме, хаксызга беркемне дә кыерсытмый. Кәферне дә, монафикны да, мөселманны да, беркемне дә. Диненә, диненә карамыйча кыерсытмый, дөньяда да, ахирәттә дә. Менә хәзер карагыз, кыямәт көнендә кешеләр, кәферләр торып терелеп чыгалар бит инде каберләреннән, әйме? Аллаһ Тәгалә әйтә, ник гөнаһ эшләдегез? Менә безгә шулай, болай, менә без ышанмадык, менә без ялган дип әйттек. Баштан, әлбәттә, алар әзрәк тарткалашачаклар, ләкин ахырдан, әйме, бернинди күңелләрендә шик калдырмыйча тулы канәгатьлелек күрсәтәчәкләр Аллаһ Тәгаләнең хөкеменә, керегез җәһәннәмгә дигән вакытта бернинди каршылыксыз, полностью үзләренең гаепләре белән соглашаться итеп керәләр җәһәннәмгә. Беләсезме? Берни рәнҗүсез. Рәнҗүсез. Менә суд бара, әйме? Менә преступник булса, әйме? Я это наказание заслужил дип әйтә бит әле, әйме? Кәферләр дә шушылай дип әйтәчәкләр. Кем кемгә золым иткән, кемнең нинди гөнаһысы. Аллаһ Тәгалә бер кешенең гөнаһысына күрә Аллаһ Тәгалә тагын арттырып бирим әле монарга дип әйтеп бирми. Ягъни шундый гадел Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә дөньялыкта вакытта кеше, дөньяда вакытта кеше ниндидер бер тузан бөртеге хәтле яки Аллаһ Тәгалә үзе әйткәнчә, әгәр дә ди, дөньяда вакытта сез бер зәррә кадәрле, нәрсә ул зәррә, бик кечкенә генә кырмыска, кырмысканың иң кечкенәсе, шушы кырмыска хәтле бер изгелек эшләгән булсагыз, ди, нәрсә эшлибез без аны, ди, әтәйнә биһә, ди, без аны, ди, алып киләбез, ди. Нәрсәгә инде бу кечкенә изгелек белән, нәрсәгә кирәк ул сиңа? Моның белән вакланып тормыйбыз инде дими Аллаһ Тәгалә. Шуның хәтле гадел була Аллаһ Тәгалә. Кыямәт көнендә дә һәм дөньяда да вакыт, дөньяда вакытта да. Һәм шулай ук, әгәр дә без Аллаһ Тәгаләнең хәзер бу сүзен ишеттек, Аллаһ Тәгалә золымны үз-үзенә харам кылган, һәм без мөэмин мөселманнар бер вакытта да Аллаһ Тәгаләне гаделсезлектә, Золым итүдә гаепләргә тиешле түгелбез. Дөньяда килә торган бәла-казалар, берәр нинди кайгы-хәсрәт, берәр нинди катастрофа, нәрсә дә булса. Кайда булган, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә, ни ул ярдәм итмәгән, мәсәлән, шушындый сүзләр, әйме? Бу көферлек бит инде. Аллаһ Тәгалә бер нәрсәне дә күз каршыннан уздырмый болай гына. Бөтен нәрсә гаделлек белән эшләнә. Золым итми Аллаһ Тәгалә беркемгә дә. Золым итми. Дөньяда вакытта да, ахирәттә дә. Мәсәлән, кайбер кешеләр, кәферләр дөньяда вакытта ахирәт көненә ышанмыйлар. Үлдең дә беттең диләр. Карагыз, Ә мин сезгә ахирәткә ышанмаганыгыз өчен дөньяда сезгә исәнлекне бирмим, сезгә дөньядагы байлыкны бирмим дип әйтеп, бирүдән баш тартамы? Юк. Бөтенесенә бирә. Әле күбрәк тә бирә. Күбрәк тә бирә. Ләкин нәрсә ди? Ва ма лахум фил ахирати мин халак ди. Ахирәт көнендә аларга ди бер нәрсә дә булмас. Зато аның каравы бернинди нигъмәт, бернинди рәхәтлек, бернинди бүләк аларга юк ахирәт көнендә шуның өчен. Дөньяда бирә. Гадел. Ләкин ахирәт көнендә бер нәрсә дә юк. Чөнки ахирәт көненә ышанмагач нәрсәгә бирергә анарга? Ярхамкилла. Нәрсәгә бирергә? Гадел һәм ул үзе дә ризалашачак. Кара, мин монарга ышанмадым. Тешем, тырнагым белән каршы килдем, сүктем, мөселманнарны да сүктем. Сез җүләрләр дип әйттем. Аннан кайткан кеше юк, дөньяда яшәп калырга кирәк дип әйттем. Бер генә тапкыр яшибез дип әйттем. Ягъни үзләренең гаепләрен таныячаклар. Бернинди Аллаһ Тәгаләдән, Инна Аллаһ ла язлиму, Аллаһ Тәгалә әйтә, Инна Аллаһ ла язлиму мискалә зәрра. Бер зәррә кадәрле мыскал. Мыскал шушындый мера веса бит. Шушы авырлык кадәрле, кечкенә зәррә кадәрле дә золым итмим, ди Аллаһ Тәгалә кешеләргә. Беркемгә дә золым итмим ди. Һәм дәвам итә, "Ва җәгальтуху бәйнәкум мухарраман". Хадис озын, җәмәгать, шуның өчен золым турында ул байтак сөйләргә була, шулай ук. Үзе бер тема, үзе бер тема. Ләкин хадис озын, күргәнегезчә, аны узып бетерергә кирәк. Бәлки икенче хадискә дә, э, икенче дәрескә дә калырга мөмкин. Ләкин э, ашыгып китүдә мәгънәсе юк, шулай бит. Шуңа күрә аны чәйнәп, йотып, йоткач бит әле үзләштерергә дә кирәк аны. Әгәр каты килеш йотсаң, үзләштермисең, үзләштереп тә булмый, шулай бит. Һәм әйтә, "Ва җәгальтуху бәйнәкум мухарраман", һәм шушы золымны ди, үземә харам иткән золымны, мин золым итмим ди, һәм сезнең арагызда да ди, беркемгә дә ди, золым итмәскә дип харам кылдым ди. Кайбер мөселманнар, кайбер кешеләр мөселманнар арасында гына золым харам, кәфер булса, ахирәт көненә ышанмаучы кеше булса, Аллага ышанмый торган кеше булса, ахирәт көненә ышанмаса, ягъни динсез кеше булса, әйме? Бөтенләй атеист мәсәлән. Бу кешене рәнҗетергә ярый дип уйлыйлар. Ярыймы? Мәсәлән, сатасың нәрсә дә булса, карыйсың, әһә, бу мөселман түгел. Тукта әле, моны мөселман түгел. Үч алам, мөселман булмаган өчен, мәсәлән. Моны алдап җибәрәм. Теге простой кеше, бер катлы, наивный шундый бер катлы кеше. Ярамый алдарга, харам. Менә җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер сәхабәсен Йеменгә җибәрә. Йемендә христианнар. Йемен дигән ил бар бит. Анда христианнар булган, яшәгән. Муаз ибн Җәбәл дигән сәхабәсен җибәрә. Муаз ибн Җәбәл дигән сәхабәне җибәрә исламга өндәргә. Дингә өндәргә. Иң беренче баргач, ди, ул анарга киңәшләрен бирә инде. Ул баштан аны Аллаһ юлына чакыр, ди, баштан, ди, Аллаһ Тәгаләне бер дип танысыннар, ди. Мөхәммәдне Аллаһның илчесе дип танысыннар. Соңыннан, ди, аларга, ди, әгәр әйтсәләр, ди, шушыны, ди, намаз укырга куш, ди, намаз укырга куш. Намаз укысалар, аннан зәкят бирергә куш һәм шушылай. Һәм ахырдан нәрсә ди? Саллаллаһу алейхи ва сәлләм, бу бит менә хәзер напутственное слово дип әйтәбез инде, әйме? Ягъни васыятен әйтеп җибәрә. Баргач нәрсә? Иттаки ди. Мугаз ибн Җәбәлгә әйтә, иттаки дагъватал мазлум ди. Рәнҗетелгән кешенең ди догасыннан саклана күр ди. Рәнҗетелгән кешенең догасыннан саклана күр. Кемнәр тегендә? Мөселманнармы, юкмы? Христианнар. Христианнар мөселман түгел. Карагыз, менә без моны сөйләргә тиешлебез. Ислам динене, дине кемне дә булса рәнҗетергә кушамы, юкмы? Бар да аларга каршы сугыш, аларны сүк, иконаларын ватырга тырыш, тәреләрен сындыр, үзләрен сүк, сез кәферләр дип әйт, менә шулай. Куштымы шушылай эшләргә? Юк, алай эшләргә кушмады. Шушылар арасыннан, ди, берәрсен рәнҗетә күрмә дигән сүз. Рәнҗетә күрмә. Иттакы дагъватал мазлум фа иннаху ләйсә бәйнәһу ва бәйнә ва бәйнә Аллаһи хиҗаб дигән. Рәнҗетелгән кеше белән Аллаһ Тәгалә арасында бернинди пәрдә юк ди. Нинди пәрдә? Ягъни динсезлек пәрдәсе. Хәзер, мәсәлән, теге кешене рәнҗеттең, бер христианны яки берәр, булсын атеист. Ләкин бар бит шушындый әйбәт кешеләр, әйме, атеистлар. Ул Аллага ышанмый үзе. Ну, әйбәт. Гел благотворительность белән дә шөгыльләнә ул үзе. Ну, Аллаһ Тәгалә каршында әйбәт кеше түгел инде ул, шулай бит. Әйе, ләкин син анарга гадел булырга тиеш. Ә, син Аллага ышанмыйсыңмы, безбожник икәнсең, дип аны урларга, аны таларга, аны берәр нинди явызлык итәргә хакың юк. Әгәр, мәсәлән, хәзер ул бит атеист бит дога кыла алмый бит инде, әйеме? Ну, кайбер дога кылырга да мөмкин, мәсәлән, гомер буе ул атеист, ләкин аны бик каты рәнҗетәләр, әйеме? Кай вакытта шушындый ишеткәнегез бармы? О, Боже, если ты есть, мне помоги. Шулай әйтәләр бит шушылай. Еш әйтәләр. Еш әйтәләр. Моның догасы белән Аллаһ Тәгалә арасында бернинди пәрдә юк ди. Догамны кабул, догасын кабул итәм ди бу бәндәнең ди. Аллаһга, Аллаһ Тәгаләгә ышанмый үзе. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең догасын кабул итәм ди. Ничек? Бу рәнҗеткән кеше мөселман булса да, рәнҗеткән кеше мөселман булса да, Аллаһ Тәгалә анарга җәзасын бирә яки дөньяда, яки ахирәттә. Менә нәрсә, җәмәгать, ахирәт бар бит әле. Мәлики яумиддин. Кыямәт көненең хуҗасы. Нәрсә эшли ул анда Аллаһ Тәгалә? Хөкем итәчәк, шулай бит. Хәтта Аллаһ Тәгаләнең гаделлеге шушындый дәрәҗәдә гадел. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, мөгезле терлек ди, усал. Мөгезле терлек, мөгезсез терлекне дөньяда вакытта сөзгән булса, имгәткән булса, рәнҗет, рәнҗи бит инде ул барыбер. Ответ бирә алмый. Шушы мөгезсез юаш хайван мөгезле хайванга килеп үч алыр ди. Үч ала беләсезме? Хайваннар бер-берләреннән үч алалар. Шуның хәтле гаделлек. Дөньяда вакытта золым иткән, Аллаһ Тәгалә аларны очраштырып, бер-берләреннән бәхилләттерә, бәхиллек алдырта. Сүз белән әйттең, мәсәлән, рәнҗеттең кешене, мыскылладың, Кыямәт көнендә ул синең яныңа киләчәк. Шуның өчен бәхил, хил, я, хил дигән сүздән алынган, хәләл, ягъни хакыңны миңа хәләл кыл. Син миннән ризамы, юкмы? Ачуланмадыңмы, үпкәлә, үпкәләмәдеңме, рәнҗемәдеңме дип әйтеп сорарга кирәк ул кешедән. Ягъни бәхиллеген алырга кирәк. Югыйсә кыямәт көнендә шушы золымны Бетерер өчен, бәхилләтер өчен. Анда Пәйгамбәребез әйткәнчә, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, алтын белән көмеш булмаган көнгә хәтле дөньяда вакытта бәхилләшегез дигән. Анда бернинди алтын да, көмеш тә, бер нәрсә белән дә бәхилләтеп булмый. Хәтта ул әйберләр булса да, аны ул кирәкми бит инде анда. Шулай бит. Ул дөньяда вакытта кирәк. Менә җәмәгать бер Кыйсса сөйләп китмәкче булам. Бу кыйссаны имам Әз-Заһаби дигән бер тарихчы һәм тарихчы һәм хәдисче кеше ул бик зур галимнәрдән. Имам Әз-Заһаби үзенең китабында китабында Әл-Кәбаир дигән китабы бар. Имам Әз-Заһабинең зур гөнаһлар дигән. Шушында бер кыйсса китерә. Бәлки сез аны ишеткәнегез бардыр, ләкин монда безне бит әле туры эфирдан да карыйлар, шуның өчен бик гыйбрәтле кыйсса. Бер залимнәрдән булган бер кеше була, гел явызлык эшләп йөри торган. Бер вакытны яр буеннан барган вакытта бер балыкчыны күргән. Балыкчы зур бер балык тотып чыгара. Балык. Фәкыйрь кеше була бу, фәкыйрь, ярлы. Бу моны күрә дә, кызыга бу балыкка. Бу бик зур балык була. Моны бара да хәзер, моның көч, көч бар. Теге фәкыйрь, зәгыйфь. Бара да әйтә, бир миңа бу балыгыңны, ди. Юк инде, ди, мин аны, ди, бит мин фәкыйрь кеше, ди, балаларым бар, ди, гаиләм бар, ди. Мин аны, ди, сатып, акчасына, ди, ризык алырга тиеш, ди. Балаларымны карарга ди. Ничек бирим инде мин аны сиңа ди. Тегесе аны кыйнап, көч белән тартып ала балыгын, шунда кыйнап калдыра. Һәм алып кайтып китә. Кайткан вакытта Имам Әз-Заһаби әйтә, бу базарда йөрегән бу кеше, урамда. Кулы юк икән, менә моннан кулы юк бу кешенең. Шулай башлана ул кыйсса. Талаучының кулы юк. Әйе, талаучының кулы юк. Золым итүченең кулы юк. Менә бу кеше әйтә хәзер. Мине күргән кешеләр бер вакытта да кешене рәнҗетмәгез дигән. Мине күргән кешеләр бер вакытта да кешене рәнҗетмәсеннәр ди. Бу, бу кеше хәзер әйтә, балыкны алып кайтып барган вакытта ди, ничектер балык моның кулын тешләгән, бер бармагын тешләгән. Бармак. Бик каты ди, тешләде ди. Хәзер кайттым да, аны чистартып нитеп, болар пешереп ашаганнар инде. Ләкин төне буе йоклый алмадым, ди, иртәгесе көнгә бардым табиб янына, ди. Табиб башланган дип әйтте, ди, гангрена башланган, чери башлаган дип әйтте. Бармагыңны кисмәсәң, кулыңны менә моннан кисәргә туры киләчәк. Бармагын кисәргә уговаривать итә, килештерә. Бармагын кисәләр моны. Бармагын кисәләр, бармагы кискәч, әле басылмый, авырту басылмый. Яңадан бара табибка, аның черүе менә монда хәтле күтәрелгән була. Менә моннан хәтле беләзектән кисәргә дип әйтәләр. Беләзектән кисмәсәң, терсәгеңә таба китә, беләгеңә таба китә дип әйтәләр, әйткән һәм кисә баралар, кисә баралар, бер вакытта туктамый моның. Туктамый. Һәм моннан хәтле кисәргә. Менә моннан хәтле кисәләр дә, һәм шул вакытта сорыйлар, нәрсә булды соң сиңа болай? Менә балык тешләгәннән башланды, ди. Балык тешләгән. Дөреслектә балык тешләү ул сәбәп кенә. Менә ди, менә нәрсә, нинди балык тешләде, нәрсә булды? Менә бер кешене елатып, рәнҗетеп, золым итеп, балыгын тартып алган идем, ди. Шуннан соң әйтәләр, нишләп син аның янына, дип әйтәләр. Шунда ук барып, мәгәр аңламаган инде ул, аңламаган. Шунда ук барып, аның янына бәхиллеген сораган булсаң, сине гафу иткән булса, ул әйбер беткән булыр иде, дип әйтәләр аңа. Ул тәнең, бармагың черү туктаган булыр иде, ягъни яки бармагың кискәч туктаган булыр иде, яки бөтенләй шифа биргән булыр иде Аллаһ Тәгалә дип. Шуннан соң ул аны эзләп китә, эзләп китә һәм аның бик озак эзли, аның аягына егылып, аякларын үбеп, гафу сорый. Теге аптырый, теге онытып та бетергән инде моны. Кем соң син ди, ник болай эшлисең? Хәтереңдә булса, мин, ди, синең, ди, балыгыңны, ди, елатып, ди, рәнҗетеп, ди, кыйнап алган идем, ди. Менә мин шул кеше, ди, сөйләп бирә, нәрсә булганны. Тегесе дә елый. Тегесе дә елый. Миңа, ди, теге рәнҗеткән кеше әйтә, син миңа берәр дога кылган идеңме әллә, ди. Рәнҗе, ул бит инде дога кылмаса да рәнҗеш төшә бит инде, шулай бит. Ничек, әйе ди, дога кылган идем ди, дога кылдым ди. Эй Раббым ди, бу бәндәң, бу көчле бәндәң минем зәгыйфьлегемнән файдаланып, үзенең көченнән файдаланып мине рәнҗетте, минем сиңа син биргән хәләл балыкны тартып алды, инде хәзер син үзеңнең көчеңне аңа күрсәт дип әйттем ди. Бетте шул гына. Менә Аллаһ Тәгалә күрсәтә. Аллаһ Тәгалә күрсәтә рәнҗеткән кешеләргә дөньяда вакыт тук. Кайвакытта җәмәгать адәм баласы чирли дә берәр нинди авыр хәлләргә төшә, проблемаларга. Ул проблемалардан аны я акчасы яки дуслары берәр нинди дәрәҗәле, алар коткарыр дип уйлый, яки чирләсә, берәр нинди дару коткарыр дип уйлый, әйме? Ләкин бөтен әйбер шул даруда гына түгел. Эш Аллаһ Тәгаләдә. Мәсәлән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә дип әйтә бер хадисендә? Үзегезнең авыруларыгызны Садака белән дәвалагыз дигән. Садака, садака белән дәвалагыз. Мәсәлән, садака бирәсең икән, ниятләп бирәсең. Эй, Раббым, шушы чиремнән терелергә миңа аны ярдәм бир дип әйтеп. Шушы садаканы шуның өчен бирәсең. Менә, шиф, әйе, шулай ниятләп. Менә шифасын Аллаһ Тәгалә бирә. Бер ни дару юк үзе. Дару юк, матди менә шундый дару юк. Садака белән Аллаһ Тәгалә дәвалый кешене. Димәк, без золымны хәзер белдек. Аллаһ Тәгалә аны үзенә золым иткән, харам иткән ул золымны һәм бер кешене дә Аллаһ Тәгалә рәнҗетми, дөньяда вакытта да, ахирәттә дә. Һәм ул безгә аны ул золымны тыйган. Бер-берләребез арасында, башка диндәгеләр арасында, ышанучылар, ышанмаучылар, балалар, хатыннарыбыз, күршеләребез, дусларыбыз, гомумән, бөтен кешеләргә. Харам кылдым, ди. Харам. Кем булуына карамастан. Фәлә тазаламу, бер-берләрегезне рәнҗетә күрмәгез, ди. Бер-берләрегезне рәнҗетмәгез. Сүз белән, эш белән, сугу белән, урлау белән, бурычыңны кайтармау белән. Мәсәлән, бер кеше бурычка ала, бурычка ала һәм бурычын бурычка алган вакытта инде шундый ният белән ала, кайтармаска. Качырга берәр кая. Расписка фәлән юк, шаһитлар юк, бернәрсә дә юк. Яки качмаса да, вакыт килеп җитә бурычны түләргә. Теге кеше сорый, бурычымы кайтар инде дип. Ул аны шунда сүгә бик каты. Бәйләндең инде дип, шул бурычың белән. Ягъни киресенчә, аларга рәхмәт әйтәсе урынга, ягъни отсрочка да сорамый әле, ул аны сүгә, мыскыллый. Шул акчага калдыңмыни инде? Дип әйтә. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, бурычлы кешенең бурычын түләргә хәленнән килгән өстенә бурычын түләмичә торуы ди зулм ди, зулм. Явызлык. Әмма кыямәт көндә шулай сорый инде аннан соң килеп теге кеше. Бурычымны кайтар дип. Ул бурычны алай түләп, түләп булмый хәзер акча белән. Изгелекләреңне бирергә туры килә. Пәйгамбәребез шуңа күрә саллаллаһу алейхи ва сәлләм кыямәт көнендә ди кешеләр ди тау хәтле намазлары, уразалары, зәкәтләре, хаҗлары белән килерләр ди. Ләкин берсен ди Сүккән, икенчесен рәнҗеткән, өченчесенә суккан, кемнеңдер малын алган, кемдер бурычын кайтармаган, кемгә кемнедер, мәсәлән, эшләткән, нанимать итәсең рабочийлары, мәсәлән, нәрсә булса эшләргә, һәм аннары анарга тиешле хакын бирмисең. Мәсәлән, Моны эшләсәң, 50 мең бирәм дип әйтәсең, әйме? Әйтәсең, 50 мең. Кырт иттереп, эшләп бетерә, җиренә җиткереп, анарга бирәсең, мәсәлән, ахырдан 20 мең генә. Берни шаһитлар да юк, ниләр дә юк. Теге рәнҗеп китә. Моның рәнҗеше бит бер заманны төшәчәк. Менә золым дигән нәрсә ул шушылай. Кешегә саткан вакытта, ягъни алдыйсың, әзрәк, киметәсең. Үзеңә алган вакытта тутырып аласың, кешегә биргәндә киметәсең. Инде әйткәнем бар, мәсәлән, машина саталар, спидометрларын скручивать итеп артка таба. Бу золым, шулай ук. Шомарта, тыштан, тышкы яктан гына шомарта да матур күренә, ялт итеп, өр-яңа кебек күренә. Кайткач, бер-ике атна йөргәч, коелып төшә теге ялтыравыклары. Золым, ягъни бу рәнҗетү, рәнҗетү. Күрәсезме? Болар бөтенесе золым дип атала. Димәк, моны аңладык, әйме? Дәвам итәбез. Я ибади, куллукум даллун илля ман һадайту. Фастаһдуни әһдикум. Эй бәндәләрем ди. Эй бәндәләрем, сезнең барыгыз да адашкан. Сезнең барыгыз да адашкан. Ягъни туры юлда түгел. Берегез дә ди. Илля ман һадайтуху. Мин әгәр дә берәр кешене туры юлга күндерсәм генә, һидаят дип атала, һидаят. Аллаһ Тәгаләнең һидаяте. Мин күндерсәм генә, мин күндергән кеше генә туры юлга керер, ди. Күпме тырышасың кайбер кешене туры юлга бастырырга. Намазга бассын, әй бит. Ураза тотсын. Эчүен ташласын. Харамнарыннан туктасын. Урлавыннан туктасын. Гайбәтеннән туктасын. Сүз йөртүдән туктасын. Зинадан туктасын. Сөйлисең, бөтен дәгъватны кыласың. Пәйгамбәрләр дә сөйләгәннәр бит инде. Пәйгамбәрләр дә бит инде өндәгәннәр. Пәйгамбәрләрдән дә артыграк сөйләп булмый бит инде барыбер. Ләкин җәмәгать Аллаһ Тәгалә әйтә, мин туры юлга күндергән кешене генә мин ди туры юлга салам ди. Мин үзем теләгән кешене генә туры юлга салам ди. Кайбер кешегә әйтәсең, бәйлә инде яулыгыңны, хиҗап белән йөре инде, гаурәтеңне капла инде, ярамый бит. Намаз укучы кешеләргә әйтәсең әле, менә. Һидәяткә кергән ул бер караганда, намаз укый. Һидәят бит инде ул туры юл. Ураза тота, ул туры юлда. Ләкин хиҗап мәсьәләсендә туры юлда түгел. Шуңа күрә кеше гел намаз укыган вакытында һәрбер рәкәгатендә һидәят сорый Аллаһ Тәгаләдән, туры юлга кертүне. Бер караганда, намаз укый торган кеше туры юлда бит инде ул. Ник ул гел сорарга тиеш? Аллаһ Тәгаләдән мине туры юлга сал дип. Туры юлда бит инде ул. Юк, бәлки ул туган көннәрдә аракы эчә торгандыр. Туган көннәрдә аракы эчә. Кемнедер, мәсәлән, алдый. Ярата әзрәк эчәргә, әз генә, елына бер-ике генә булса да. Туры юлда. Бар намаз укучылар, ләкин менә бу харамнарны эшлиләр. Болар тулысынча туры юлга кермәгәннәр бит инде. Тулысынча туры юлда түгел. Шуның өчен менә намазда мин күп тапкырлар әйтәм, Фатиха сүрәсен укыган вакытта Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин ар-рахманир рахим малики яумиддин ияка нагъбуду ва ияка нәстәгыйн иһдинас сиратал мустаким сиратал ләзина ән'амта галәйһим гайрил мәгъдуби галәйһим вәләд-даллин дип укып кына канәгатьләнергә ярамый. Без Аллаһ Тәгалә белән диалог корабыз хәзер ике арада. Менә бу хәдиснең шушы өлешендә Аллаһ Тәгалә әйтә, Фәстәһдүни әһдикум. Миннән туры юлга кертүне сорагыз, ди. Әнә күрәсез? Сорагыз, ди. Мин шуннан сорасагыз бирәм, ди. Ишекне кагырга кирәк. Эй Раббым, миңа юньләп, яхшылап үзеңнең юлыңнан барырга, үзең кушканны үтәргә, хиҗаптан йөрергә, мөселманча яшәргә ярдәм бир, туры юлга сал. Намазда сорыйбыз, иһдина сиратал мустаким. Мәгънәсен дә аңламыйбыз кайвакытта, мәгънәсен дә дөнья кереп тулган дөнья. Анда төрле фикерләр булырга мөмкин башта. Ләкин син хәзер үзең бит сорыйсың, иһдина сиратал мустаким. Мәсәлән, болай хиҗапсыз йөри торган, мәсәлән, хатын-кыз намаз укый ди, мәсәлән, намаз уку. Иһдина сиратал мустаким дип намаз укый. Укып бетерде. Ул бит хәзер сорый үзе, Эй Раббым, миңа хиҗап белән йөрергә ярдәм бир, тугрылыкны, туры юлга керергә насыйп ит. Син, чөнки бу Аллаһ Тәгаләнең әмере бит инде. Аллаһның әмере булгач, ул һидаять ул, һидаять. Бу мәсьәләдә ул һидаятле түгел әле. Менә ул, менә шушы әйберне күз алдында тотып, намаз укыган вакытта, Эй Раббым, минем нәфесемне җиңеп, мин-минлегемне җиңеп, башкалардан яхшысынмаучы, башкаларның сүз нәрсә әйтерләр икән дип әйтеп, уйлауларына каршы торырга, иманымны куәтлә, Раббым, мине туры юлга керт инде дип әйтеп, менә шушылай сорарга тиеш. Иһдина сиратал мустаким дип дога кылган вакытында. Менә шушы вакытта ди, мин сезне ди, әһдикум ди. Аллаһ Тәгалә бит вәгъдәсендә тора ул. Сора син, син бит әле сорамыйсың. Булмый бит менә заманасы шундый дип йөри ул. Ләкин ул бит сорарга тиеш аны. Ишек ябык булса, шыкылдатасың, шыкылдата. Үҗәтлек белән шыкылдатырга кирәк. Шыкылдат. Аллаһ Тәгалә ярата шыкылдатканны, сораганны ярата. Сора. Менә шунда бирәм ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Җавап бирәм дигән. Бусы булды аңлашылдаймы? Димәк, әгәр дә тагы бер кат әйтәм, э, мөселман булу монда исламны кабул итү ул үзе бер һидаят, ләкин әле ислам динен кабул иткәннән соң өлешчә генә кабул итүчеләр бар. Өлешчә генә, үзенә кирәген кирәгенчә генә, үзенә кирәгенчә дип аның бөтенесе үзенә кирәк, ләкин үзе нәрсәне тели, шушыны гына кабул итә, теләмәгәнен кабул итми. Теләмәгәнен кабул итмәү бу адашу дип атала. Адашу. Һидаят сорарга кирәк. Берәрсен дингә өндәгән вакытта да үзеңә генә таянма, үзеңә таянма. Менә һа мин сөйлим дә, мин бик оста вәгазь сөйлим, менә монда хәдисләр бар, менә Коръән аятлары китерәм дә, хәзер ул аңлаячак. Син оныттың бит әле. Аллаһ Тәгаләдән сора. Аллаһ Тәгалә бит әйтте бит. Нигә? Илля мән һәдәйтүһу, мин һидаяткә салсам гына, мин күндерсәм генә ди. Үзегезгә артык нитмәгез алай. Мин инде туры юлда, мине адаштыра алмаслар да димә. Туры юлда булып адашкан кешеләр бар. Намаз укый башлап, намазны ташлаучылар бар. Мәчеткә йөри башлап, мәчетне ташлаучылар бар. Яулык бәйләп, яулыгын салып ыргытучылар бар. Берничә еллар яулык бәйләп йөреп, яулык, яулыкларын салып ыргытучылар бар. Менә ни өчен юкка гына болай иһдина сиратал мустаким болай гына сорамыйбыз. Шуның өчен пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кызы Фатимага нәрсә дип өйрәтә? Я хайю я кайюм бирахмәтикә әстәгыйз. Эй, тере булган, үзеннән үзе торучы, үзеннән үзе булучы зат, мәңге тере, рәхмәтеңне сорыйм, рәхмәтеңне өмет итәм синнән, рәхмәтеңне сорыйм. Вә лә тәкилни илә нәфси тарфәтә гайн, ди. Минем, ди, үземә, ди, бер күз йомган арада, ара хәтле дә үземә таяндырма. Вә лә тәкилни илә нәфси тарфәтә гайн. Тарфәтә гайн, менә күзеңне йомып ачкан арада вакыт күп узмый бит инде. Мин синең ярдәмеңә мохтаҗмын, дип сорарга куша. Кызы Фатыймага шундый дога өйрәткән, иртә һәм кичен укырга. Вә лә тәкилни илә нәфси тарфәтә гайн. Күз ачып йомган арада, арага, ара хәтле дә үзеңнең ярдәмеңнән башка мине калдырма. Менә күрәсезме? Бөтен эшебездә Аллаһ Тәгаләдән шушылай иттереп ярдәм сорарга тиешлебез. Мин булдырам, хәзер мин аны сөйлим дә, менә мин аны хәзер бер нәрсә эшли алмыйсың. Пәйгамбәребез күпме тырышкан Әбу Талибны юлга күндерергә, туры юлга салырга. Абзыйсын, нинди әйбәт кешене. Ләкин җәмәгать үлгән вакытта ничек үлгәнлеген беләсез. Ата-бабаларымның динендә үләм дия дә җаны чыга. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Елап кайтып барган вакытында вахи килә. Иннәкә ла тәһди мән әхбәбтә, вәләкин Аллаһ яһди мән яшә. Дөреслектә син теләгән, яраткан бәндәңне туры юлга сала алмассың, ди. Эй, бик каты телисең шуңа әле, яраткан бәндәң, туганыңмы инде ул, күршеңме, дустыңмы? Шуңа әле телисең инде син аның намазга баскан, дингә баскан. Ләкин Аллаһ Тәгалә үзе теләгән бәндәсен күндерә ди, дингә ди. Я гыйбади, куллукум җаигун илля ман ат'амтуху. Эй бәндәләрем, сезнең барыгыз да ач. Барыгыз да ач. Илля ман ат'амтуху. Мин кайсыларыгызны ашатам, шушылар гына тук булырлар. Шушылар гына тук булырлар ди. Фәстатаимуни утаймукум. Миннән ашатуны сорагыз, мин сезне ашатырмын ди. Кемнәргә әйтә бу? Фәкыйрьләргәме, байларгамы? Әйе, дөрес әйтәсез. Машалла. Байлар да Нихәтле байлыклары булган өстенә, ризык өстенә карап чәйни алмыйча яки йота алмыйча, яки йотсалар ашказаннары эшкәртә алмыйча азапланып яталар. Шулай бит? Ризык өстенә карап, ефәк түшәкләр өстендә Шундый роскошь, хезмәтчеләр, бөтен нәрсә бар. Ләкин моннан тамактан ризык узмый. Шулай бит? Я монда Алла сакласын инде, инде берәр нинди шеш була, рак горло анда, нәрсәме, Алла сакласын. Фәстәтгыймуни, миннән ашауны, ашатуны сорагыз, ди. Менә ул мисалны китергәнем бар, җәмәгать. Фәстатаймони. Ашатуны сорагыз. Ул җәмәгать кеше үзе уйларга мөмкин. Мин үзем ашыйм дип, әйме? Үзем чәйним дип. Менә мин беләм шушындый э, кешеләрне, шушындый шушындый чәйнәү сәләте бар, рефлекслары бар әйме? Шушындый чәйнәү, чәйни ул, ләкин чәйнәгәннән соң йота алмый. Менә монда йоткан вакытта мускулларыбыз безнең. Без аны уйламыйбыз да шулай бит. Без аны бөтенләй башыбызга да китерә алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә йоттыра аны. Аллаһ Тәгалә йоттыра. Менә шушы кешеләр менә йоткан вакытта синең тәмләп йоткан вакытында исеңә төшер. Монда хәзер йота алмый. Монда куйганнар ашказанына турыдан-туры шушындый әйберләр, зонд дип атала инде, шушындый әйберләр белән ризыкландырып торалар кайбер кешеләрне. Миннән сорагыз, ди. Сәламәт булсагыз да сорагыз, сәламәт булмасагыз да сорагыз, бай булсагыз да сорагыз, бай булмасагыз да сорагыз, ди Аллаһ Тәгалә. Үзеңә вәлә тәкилни илә нәфси тарфата айн. Үз-үзеңә ышанып, менә мин ашыйм, мин эчәм, мин үзем таптым. Бу инде тәкәбберлек. Ашатуны сорагыз, ди. Мин сезне ашатырмын, ди. Ризыгын да бирәм. Үзегезнең ботинкагызның бавы өзелсә, өзелә калса да, анарга ярдәмне Аллаһ Тәгаләдән сорагыз, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Сорарга бөтен эшебез дә сорарга. Менә шушы вакытта җәмәгать тәкәбберлегең бетә. Адәм баласы зәгыйф ул. Аллаһ Тәгалә әйтә: Әнтумул я юһаннас, әнтумул фукарау илаллаһ. Дөреслек, эй кешеләр, дөреслектә сез ди Аллаһ Тәгаләгә карата фәкыйрь. Фәкыйрь. Сора, бөтен нәрсәне сора. Менә адәм баласына э, бер барып сорасаң, эшли инде ул. Икенче тапкыр барсаң, тагын килгән дип әйтә. Өченче тапкыр сорасаң, орыша башлый. Шулай бит? Аллаһ Тәгалә карагыз, сорагыз ди, гел сорагыз ди. Сора, сора. Бөтен вак әйберләрдән сора. Бөтен вак әйберләреңә хәле сора. Менә Аллаһ Тәгаләнең бәндәләренә дәшүе. Мин ашатам сезне ди. Мин ашатмасам, беркем дә сезне ашата алмый ди. Беркем дә ашата алмый. Я гыйбади куллукум гарин илля ман кәсәүту. Эй, бәндәләрем, сез барыгыз да ялангачлар, ди. Мин киендергән кешеләр генә киенә алырлар. Мин киендергән кешеләр генә киенә алырлар, ди. Фәстәксуни әксукум. Миннән кием сорагыз, мин сезне киендерермен, ди. Мин сезне киендерәм. Миннән кием сорагыз. Карагыз, без сораганыбыз бар, эй Раббым, миңа яхшы кием бир дип. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм киемне кигәннән соң, Әлхәмдүлилләһи лләзи кәсәни һәзә дигән. Эй Рабб, миңа бу киемне киендергән, кидергән Аллаһка мактау булсын дигән. Мин гайри хаулин минни ва ла кувватин. Бернинди миннән көч һәм куәт таләп итмәгән хәлдә миңа моны кидерде. Күрәсезме, бөтенесе Аллаһ Тәгалә белән бәйле. Кием сорагыз. Ә җәмәгать киемнәрнең иң хәерлесе, киемнәрнең иң хәерлесе ва либасу тәкъва залика хайр. Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең ди иң күркәм, иң яхшы киемегез бар ди, ул либасу тәкъва дип атала, тәкъвалык киеме. Аны да бит Аллаһ Тәгалә кидерә. Аны да сорарга кирәк Аллаһ Тәгаләдән, Әй Раббым, миңа шушындый киемне кигерт, диеп. Әгәр дә кешедә тәкъвалык киеме булса эчке якта, аның тышкы рәвеше, тышкы рәвеше күркәм була. Аллаһ Тәгалә кушканча була. Аннан-моннан ертык-мыртык, ачык, тишек-тошык, сыланып тора торган кыска, үтә күренмәле, ягъни үзеңне хур итә торган, мыскыллый торган киемнәр кимисең аннары, әгәр дә либәсү тәкъва булса. Ягъни менә монда керергә тиеш, менә монда керергә тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сораган, Аллаһумма инни әсәлүкә әл-һуда, эй Раббым, мин синнән туры юлга кертүеңне сорыйм. Аллаһумма инни әсәлүкәл һуда вә тука һәм тәкъвалыкны сорыйм, вәл гафафа һәм сәламәтлекне, бөтен гөнаһлардан имин булуны, бөтен бәла-казалардан, шундый кайгы-хәсрәтләрдән һәм бөтен мәшәкать ниләрдән, бөтен авырлыклардан, кешегә инде авырлык китерә торган әйберләрдән, харамнардан тыелуны сорыйм. Гафаф дип атала. Гыйффәт, гыйффәтле булу. Вәл гина һәм байлык сорыйм дигән пәйгамбәребез. Байлык. Нинди байлык? Күңел байлыгы, канәгатьлек. Канәгать булсаң, җәмәгать, иң бай кеше син дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Я гыйбади куллукум гарин илля ман кәсәүту, димәк, бусын булды, сез барыгыз да ялангач, илля мәгәр мин киендергәннәр генә киенә алырлар, миннән кием сорагыз, мин сезне киендеремен, ди. Димәк, карагыз, аша, э, миннән ашатуны сорагыз, мин сезне ашатам. Миннән кием сорагыз, мин сезне киендерәм. Э, миннән туры юлга кертүне сорагыз, мин сезне туры юлга кертәм, ди. Бу вәгъдә. Я гыйбади, иннакум тухтиуна бил-ләйли ван-наһар. Эй бәндәләрем, сез көндезләрен дә, кичләрен дә хаталарны, гөнаһларны эшлисез, ди. Вә әнә әгъфиру зунуба җәмиа. Ә мин бөтен гөнаһларны да гафу итәм, ди. Бөтен гөнаһларны да гафу итәм. Нәрсә эшләгез, ди хәзер? Фәстәгъфируни әгъфир ләкум. Миннән гафу сорагыз, ди. Миннән гафу сорагыз, мин сезнең гөнаһларыгызны гафу итәм, ди. Димәк, гөнаһсыз бәндә юк икәнлеген аңлыйбыз без моннан. Ул көндезләрен дә ди, төннәрен дә ди, гөнаһ эшлисез ди. Йоклаган вакытта гына кеше гөнаһ эшләми, шулай бит? Каләмнәр күтәрелеп тора. Фәрештәләр язмый. Ә төннәрен дә, көндезләрен дә гөнаһ эшлисез ди. Тик тормыйсыз. Мин сезнең гөнаһларыгызны гафу итәм. Фәстагфируни, гафу сорагыз миннән ди. Сорагыз миннән гафу. Ничек сорарга дигәч, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм Әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ. Менә бу гафу сорау. Аллаһыдан гафу сорыйм. Яки Аллаһ Тәгаләнең турыдан-туры үзенә мөрәҗәгать итеп, Әстәгъфирука, әстәгъфирука, Аллаһ, әстәгъфирука Аллаһумма, эй Аллаһым, синнән гафу сорыйм. Ягъни, шушы гөнаһыңны гафу итсен дип соравың була. Шушы гөнаһымны киредән эшләмәй, эшләмим дигән ният белән. Бу гөнаһыны хәзер гафу сорыйм да, иртәгә тагын эшләрмен әле дигән ният белән түгел. Бу гөнаһыны әле иртәгә синең э, эшлисеңме? Бәлки тагын эшләрсең син аны, әйби. Мин шуны ачыклык кертәсем килә. Бәлки эшләрсең тагын, ләкин син гафу сорарга тиеш, ниятләп бүтән ул гөнаһны эшләмим диеп. Әгәр дә шайтан коткысы белән тагын нәрсә дә булса эшли калдың икән, Тагы сорыйсың, чөнки тәүбә капкасы капланмаган. Ләкин гафу сораган вакытта бу гөнаһны мин бүтән эшләмим дип тәүбә итәргә кирәк. Менә шушылай гафу сорау шушылай була. Югыйсә теге халык әйтә бит тукран тәүбәсе дип. Тукран тукылдата икән дә баштан тук-тук-тук-тук китереп, борны авырткач, булды, борным авырта башлады, бүтән тукылдатмыйм дип әйтә икән дә, Аннары борны төзәлә дә яңадан тукылдата башлый, ди. Шуның сыман адәм балалары да шушылай. Болай булырга ярамый. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вәләм юсирру аля ма фаалу ва хум я'ламун." Аллаһ Тәгалә әйтә, алар гөнаһларына ди, гөнаһларына басым ясап, ягъни шушы гөнаһларын эшләүдә Даимчылык итмиләр. Шушы гөнаһларны, гөнаһ икәнлеген белгәннән соң, ди, туктыйлар, ди, гафу сорыйлар Аллаһ Тәгаләдән, ди. Ягъни настойчиво һаман шушы гөнаһны эшләүдә дәвам итмиләр, ди, мөселманнар турында Аллаһ Тәгалә әйтә. Шулай ук Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Аллаһ Тәгалә әйтте, ди, Шулай ук кодси хәдис, бу икенче хәдистә, Эй адәм баласы, ди, иннәкә мә раҗәүтәни, син миннән сорамадың. Миннән сорамадың, ялвармадың, ялынмадың. Әгәр дә син миннән ди гафу сораган булсаң, минем яныма килгән вакытта ди, җир шары хәтле, җир күз алдына китерегез, җир шары хәтле гөнаһлар белән минем яныма килгән булсаң ди, миннән гафу сораган хәлдә, шушы гөнаһларым өчен дип, мин сиңа ди, шушы җир шары хәтле гафу бүләк иткән булыр идем. Күрәсең Аллаһның рәхмәтен инде. Монда бу искиткеч хадис. Шуның өчен бу Әбу Зәр әл-Гыйфаридән риваять кылган шушы табигыйн Әбу Муслим әл-Хауляни дигән табигыйн юкка гына бу хадисне сөйләгән вакытында тезләнеп риваять кылмаган. Тезләнгән ул. Ягъни Аллаһ Тәгалә каршында олы олылап. Бу Аллаһның сүзе бит. Аллаһ Тәгаләнең сүзен тыңлыйбыз. Җир шары хәтле бүләк иткән булыр идем ди мин сиңа ди. Шушы хата гөнаһларыңны димәк алмаштырып, җир шары хәтле гөнаһ, җир шары хәтле гафу бүләк итәр идем мин сиңа ди, әгәр гафу сораган булсаң. Өметегезне өзмәгез ди, бер вакытта да ди. Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә. Менә без җәмәгать шушы хадисның яртысын уздык. Димәк, я гыйбади дигәннең без бишесен уздык бүгенге дәрестә. Инде бер сәгать вакыты узды. Әгәр дә сез каршы килмәсәгез инде бу хадисның икенче яртысын икенче дәрестә дәвам итәрбез дип уйлыйм, иншаллаһ. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да файдалы, хәерле гыйлемнәр насыйп итсен. Безне караучыларга да, э, тыңлаучыларга да һәм монда килүчеләргә дә Аллаһ Тәгалә әҗер һәм савапларны әҗер һәм савапларга ирештерсен һәм шушы иң мөһиме шушы ишеткән э, хадисләр белән, аятлар белән гамәл кылып Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешүләр насыйп булса иде. Субханак Аллаһумма ва бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля ант, нәстәгъфирука ва натубу иләйк. Амин. Хәзрәт, гафаф, ул гафу мәне?